Башкорт теле һәм әдәбияты буенча төбәк-ара олимпиада быел да үзенең катнашучыларын Өфөлә йыйды. Тиздән еңүчеләр билдәле булачак. Байрам юла буларак Рәми Гарипов исемендәге беренче Башкорт Республика гимназия-интернатында оештырылды. 3 көн буена барган сәмле ярышка республикабызның төрле район калаларынан Силәбе, Курган, Ырымбур өлкәләреннән 265 бала йыелды. Кызлар, әйдәгез һөйләп үтегез, бүген олимпиадада һезгә нинди уңыш елмайды? Мин бүген олимпиадага еңүче булып чыктым. Мин бик шатмын. Ырымбурда һез башкорт телен ничек өйрәнәһегез? Алмахына безгә башкорт теле 2 тапкыр гына керә. Без уны бик нык көтеп алабыз, чөнки безгә телебезне ныгытырга кирәк. Өфөлә һезгә нимә охшаны? Безгә бик охшаны ошо мәктәп, Рәми Гарипов исемендәге без карап чыктык. Дусларыбыз викторина һорауларына җавап эзләне, бирелгән темаларга инша язды һәм нәфис сүз осталыгында ярашты. Башкорт телен яхшы белгән кызлар-егетләргә был һынауҙар бер дә ауыр булмаган. Мин китаптар укыным, иншалар язып караным һәм дәфтәр тотып, шунда кәрәккән информациялар яздым. Кайһы этап иң авыры булды? Миңа бик авыр булманы, чөнки мин башкорт телен һәйбәт беләмен. Бүләкләү сараһында һәр береһе еңүчеләр араһында үз исемен ишетү теләге менән янып ултырды. Укучылар менән бергә уларның укытучылары ла шатланды. Абына безнең тамашачыларыбызга башкорт телен яхшырак белер өчен нинди китаптар укырга тәкъдим итәргә? Мостай Кәримдә Рәми Гариповның китапларын, Зәйдә Биишевның китапларын укырга кирәк. Башкорт теле китабын укырга кирәк. Телебезне өйрәнүче, уны яратучы һәм артабан үстерүгә ынтылучы кызлар-егетләргә афарин дип әйтәбез. Олимпиада еңүчеләрен ихлас күңелдән котлайбыз. Башкорт телен белһәгез, тырышып укыһагыз, бәлки һез дә был олимпиаданың еңүчеһе булырһығыз. Ысынлап та бындай саралар туган телде төплерәк өйрәнергә, уны яратырга һәм һакларга ярдәм итә. Гөлгенә Баһаудинова, Руслан Бекбаев, Тау-Тау хәбәр өчен.